Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Алар һәр кемгә ярдәмчел, социаль хезмәткәрләр бүген һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Авыл уңганнары яхшы хезмәт күрсәткечләре белән сөендерә. Районыбызның волейболчы гүзәл затлары чемпион. Бу атнада районыбызга Татарстан Республикасының муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзәм Гобайдуллин эш сәфәре белән килде. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Агымдагы атна барышында районыбызга эш визиты белән Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзәм Гобайдуллин килде. Ул иң элек Сабадагы коммуналь хуҗалык эшчәнлеге белән танышып, районда шүп җыюның ничек оештырылуы белән кызыксынды. Аннары Тимершык җирле үзидарә советында булып, авылда халыкка мәдәният һәм библиотека эшенең куелышы белән танышты. Байлар сабасында күп функцияле дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтүче йортта кадастр палатасы, Росреестр, БТИ, ГИБДД, паспорт стәле һәм ЗАГС бүлеге эшчәнлеге күзәтте. Әгъзәм Гобайдуллин шулай ук байлар сабасының Сабинка елгасы буендагы күңел ачу корылмаларын күреп, үз бәясен бирде. Соңыннан район җитәкчеләре һәм җирле үзидарә советында эшләүчеләр белән киңәйтелгән җыелыш булды. Анда сүз 2017 елда җирле үзидарәләрдә башкарылган эшләр хакында барды. Саба дулкыннары телевидениесе әзерләгән махсус тапшыруны караганнан соң, Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Рахимҗан улы Закирҗанов 2018 елда җирле үз идарәләр алдында торган бурычларга тукталды. Бүген 8 июнь көнне социаль хезмәткәрләр көне билгеләп үтелә. Рәсәйдә халыкка иҗтимагый хезмәт күрсәтү эшенә 1701 елның 8 июнендә патша Петр I ярлылар, авырулар һәм өлкән кешеләр өчен махсус йортлар ачу турындагы фәрманга кул куйганнан соң нигез салына. 1917 елның 5 маенда вакытлы хөкүмәт карары белән Бөтен Рәсәй дәүләт кайгыртуы министрлыгы төзелә. 1918 елның апрель айында исә ул иҗтимагый тәэминат халык комиссариаты итеп үзгәртелә. Рәсәй илбашы фәрманы нигезендә 2001 елдан билгеләп үтелә. Бәйрәм көнендә без халыкны социаль яклау идарәсендә булып, андагы хезмәткәрләр белән аралашып кайттык. Районның халыкны социаль яклау идарәсе белән Марсель Хуҗин җитәкчелек итә. Биредә берничә төрле бүлек авыр хәлле, аз керемле гаиләләргә, мөмкинлеге шикләнгән кешеләргә, гомумән иҗтимагый ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләргә хезмәт күрсәтә. Хезмәтләре җиңелләрдән түгел, үз эшеңнең остасы, моның белән беррәттән яхшы психолог та булырга кирәк. Безнең социаль яклау бүлеге районыбызда күп төрле социаль учреждениеларга җавап бирә. Аларның эшчәнлеген тикшереп тора һәм алар белән бергә көндәлек эшне алып бара дип әйтәсе килә. Һәр бүлекнең үз белгече, мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне кабул итү бүлмәсендә Ризалә Хаҗиева каршы ала. 2004 елдан бирле үз хезмәтен яратып, җиренә җиткереп башкара ул. Төп вазифасы социаль тернәкләндерү программасы буенча мөмкинлеге шикләнгән райондашларыбызны тернәкләндерү бүлекләренә озату. Шәмәрдәндә урнашкан үзәктән тыш өлкәнрәк яшьтәгеләр Баулы районындагы Яшел Үзән шәһәренең Идел тернәкләндерү үзәкләренә, балалар Күкмара, Орча шәһәрләренә дә озатыла. 2004 елдан бирле эшлим. Минем вазифам инде мөмкинлекләре шикләнгәннәр белән эшләү. 442 федеральный закон нигезендә мин аларга ИППСУ инде услугалар күрсәтү документы төзим инде һәм шуның нигезендә аларны центр реабилитациягә, үзебезнең Шәмәрдәндәге Балкыш реабилитационное отделение дип әйтәбез инде, шунда ял итәргә җибәрәм һәм мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән эшлим. Һәрбер кешенең үзенең җаен табарга тырышабыз инде. Мин авыр дип әйтмим, үземнең эшемне бик яратып эшлим мин, бик теләп эшлим. Һәрбер кешегә аерым подход бит инде. Шул бик яратам. Бик яратып эшлим эшемне. Бәйрәмегез көнендә кәйфләр ничек? Аллага шөкер, бик әйбәт. Шундай әле бик күп еллар шулай каршылап, шушында эшләргә язсын, халыкка хезмәт итәргә язсын инде. Бик яратам эшемне, бик тәгин, бик ошый миңа.
Республика матди ярдәм үзәгенең 36-нчы бүлегендә 3 белгеч эшли. Бүлек мөдире Фирдәвес Галиева озак еллар эшләү дәверендә бу хезмәтнең бар нечкәлегенә ныклап төшенгән, өстәвенә реформаларда еш булып тора. Biz халыкка компенсациялар бирү белән шөгыльләнәбез. Инвалидларга субсидия льготы, ветеран трудовларга едыгы субсидия льготы. Аннары быел 1 январьдан Кабинет министрлыгының постановлениесе кабул ителде. Авыл җирендә яшәп 3 елга кадәр яшәгән әниләргә яше 25 яшькә тулмаса 50 мең, 3нче баласын тапкан әниләргә яше 29 яшькә тулмаса 29 мең, 100 мең акча бирелә башлады. Аннары яңадан Республика Россия хөкүмәтенең тоже карары кабул ителде. 1нче бала тапкан әниләргә доходлары 13 меңнән артык китмәсә 8490 сум түләнә башлады. Хәзерге вакытта 8490 сум 26 гаиләгә бирелде. Аннары 50 мең түләүчеләргә, 50 мең 21 гаиләгә, 100 мең 6 гаиләгә бирелде. Рөстәм Равилин Балкыш халыкка комплекслы социаль хезмәт күрсәтү бүлеге мөдире. Оешмада 95 кеше эшли ди. Төп максат безнең өлкән буын кешеләренә һәм мөмкинлекләре чикләнгән гражданнар белән эш бара инде. Шулай ук бара мөмкинлекләре чикләнгән балалар тәрбияләүче гаиләләр белән эш итәбез. Һәм инде тәмәкләндерү бүлекчәсендә безнең инде өлкән буыннарыбыз тәмәкләндерү курслары үтә. Бүгенге көндә 3 бүлекчә эшләп килә. Беренче бүлекчә инде безнең шул әйтеп киткәнемчә өлкән буыннар белән эшли торган. Кыскача инде ул безнең надомное отделение дип аталган русчада әйткәндә. Монда безнең бүгенге көндә 185 кеше безнең карамакта. Монда безнең бу 185 кешегә 36 социаль хезмәткәр хезмәт күрсәтә, 10 шәфкать туташы, 2 специалист и 1 бүлекчә мөдире эшли инде. Бар тагын диспетчер бер штатта. 32 штат социаль хезмәткәр, 10 шәфкать туташы, 175 специалист и 1 заведующий була инде безнең бүлекчәдә. Икенче бүлекчә безнең гаилә белән эшләү бүлекчәсе инде. Монда инде безнең авыр тормышта булган гаиләләр һәм әйтеп киткәнемчә шул мөмкинлекләре чикләнгән балалар тәрбияләүче гаиләләр инде. Бу бүлекчәдә безнең 5 специалист һәм 1 бүлекчә мөдире була эшли инде. 23 урынга исәпләнгән эшчәннәрдән тернәкләндерү үзәген Собалылар гына түгел, күрше районнарда үз итә. Казан, Лаеш, Кукмара, хәтта ерак Әгрижедән дә килүчеләр бар. Кешене кабул итә алабыз без бөтен республикадан. Булар инде гражданнар мөрәҗәгать итәләр үзләренең соцзащитасына. Соцзащитасына мөрәҗәгать итәләр. Соцзащита ясый буларга индивидуальная программа предоставления социальных услуг дигән документ. Ул документ 3 елга бирелә. И шул документ нигезендә инде алар шушы тәнәкләндерү торган учреждениеләрдә курс реабилитация итәләр. Хөрмәтле коллегалар, рөхсәт итегез сезне шушы профессиональ бәйрәм белән котлап итәргә. Барчагызга да телим саулык, сәламәтлек, тигезлек, иминлек, гаиләләрегездә тынычлык. Шулай итеп, үзебезнең авыр эшебезне җиңеләйтеп, үзебезгә матур итеп, бүгенге көнгә хәтлек эшләп киләбез. Киләчәктә нинди генә авырлыклар булмаса да, барыбер тырышып эшләргә кирәк булачак. Бер-беребезне аңлап. Социаль яклау идарәсендә 4 хисапчы игә барып хезмәт күрсәтү бүлекчәсендә 2, гаилә һәм балаларга иҗтимагый ярдәм күрсәтү бүлекчәсендә 3 белгеч исәпләнә. Психолог Рәзилә Шәмсетдинова авыр хәлдә калган, имин булмаган, мөмкинлеге чикләнгән балалары булган гаиләләр белән эшли. Һәрдаим аларның яшәү урынына барып аралашып торалар. Балалар өчен уен бүлмәләре дә булдырылган. Монда алар уйный, кызыклы шөгыльләр белән мәшгуль була ала.
Лесхоздагы картлар һәм инвалидлар йорты социаль идарәнең аерылгысыз өлеше. Әлеге йортта 90 кеше яши, аларга 37 кеше хезмәт күрсәтә. Тургай приютта, югары утар балалар йортында да олы йөрәкле кешеләр хезмәт куя. Анда безнең 25 бала исәпләнгән, 25 балага 40-ка якын хезмәткәр үзләренең намуслы хезмәтен көндәлек әни назын бирәләр, балалар белән шөгыльләнәләр. Югары утар балалар интернаты эшләп килә, 80 балага исәпләнгән, бүгенге көндә 78 бала анда яши безнең. Алар инде бик авыр категориядәге балалар, булар акылга загыйф, мөмкинлекләре чикле һәм бик күп төрле диагнозга ия балалар. Алар белән инде көндәлек 102 хезмәткәр тырышлы, намуслы хезмәтен башкарып килә дип әйтергә кирәк. Социаль хезмәткәрләр көндәлек хезмәттән тыш республика күләмендә үтүче төрле конкурсларда катнашып җиңүләргә ирешәләр. Эшләре авыр булса да, алар аны яратып, зур профессионаллык белән башкара. Бүгенге бәйрәмнәре көнендә без аларга иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Чын күңелдән шушы социаль хезмәткәрләр көне 8 июнь буларак безнең бәйрәм итеп уздырыла инде ул елдагыча. Шушы бәйрәм уңаеннан барлык хезмәткәрләргә, коллегаларга, коллектив җитәкчелекләренә, барыбыз директорга, алардан башка, шулай ук коллективдан башка бер-берсе белән алар матур мөнәсәбәттә эшлиләр, яшиләр, аларга барысына да исәнлек, саулык, тазалык, гаиләләрендә тынычлык булсын, үзләренең эшләрендә, эш урыннарында алга табадаган бик матур күрсәткечләр, күренешләр, нәтиҗәләр булсын, уңышлар зур, гаиләләрендә матур иттереп балалар белән, оныклар белән яшәргә насыйп булсын, эшләрендә иҗади уңышлар, хезмәтләре өчен бик зур рәхмәт. Шушылай иттереп бу елгы социаль хезмәткәрләр көненә матур күрсәткечләр белән килгән өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук безнең район башлыгына да, Рәис Нургалиевичка, чөнки башкарма комитет җитәкчелегенә алар белән бергә, министрлыкка бергә тотынып эшләмәсәк, без бу нәтиҗәләргә дә ирешә алмассыз. Я хочу с большим удовлетворением ответить высокое качество тех услуг, которые предоставляют органы социальной защиты в Сабинском районе. По праву и Центр занятости Сабинского района, и отдел социальной защиты, отделение компенсационных выплат, и наши подведомственные учреждения социального обслуживания считаются одними из лучших в республике. А в преддверии праздника нашего профессионального я в первую очередь, конечно, хотела пожелать профессиональных успехов. Ну и поскольку социальная защита — это все-таки отрасль с женским лицом, Марсель Макфорович такой у нас, скажем, исключение больше из правил, пожелать, конечно, большого семейного счастья, потому что если дома все хорошо, то и на работе женщина работает и с полной отдачей, и любит свою профессию, отдается ей в полной мере. Поэтому, пользуясь случаем, хочу поздравить всех наших сотрудников с предстоящим праздником. У нас тяжелая работа, но я всегда говорю, что, наверное, она одна из самых благодарных. Потому что мы работаем с людьми, которым в этой жизни, к сожалению, не повезло. И я всегда говорю, что Господь нам всегда ответит, потому что мы занимаемся благородным делом. Успехов всем, здоровья и новых достижений на нашем благородном поприще. Районда язгы чәчү 100%-ка төгәлләнде, тукландыру эшләре дә тамам. Игенчеләр тишелеп чыккан культураларны тырмалау, чүп беләненә каршы эшкәртү эшләренә алынды. Терлекчелектә дә эш кайный, алдагы материал җаваплыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсеннән әзерләнде. Сатыш хуҗалыгының әлеге терлекчелек комплексыннан тыш Бигәнәй, Мамалай, Кибәче һәм Төбәк авылында да бригадалары бар. Биредә мөгезле эре терлек 286 баш ат, 48ләп колын, 100 башлап савым кәҗәсе исәпләнә. Кәҗәдән бер тәүлеккә 2 литр ярым сөт савып алып, үзләренең цехында кымыз, туңдырма, сыр җитештерәләр. Хуҗалык җитәкчесе Фәргать Саубанов һәрвакыт камиллеккә омтылып яшәргә кирәк. Башкарасы эшләр күп, бөтен нәрсәдән дә канәгать булып бетеп булмый ди. Уңышка ирешәсе үрләр
әлемен алда деп айтады ки, çünkü жаңалық кіріп тұра қожалыққа, яғни кірген сайын өсіште арта барайынды. Жаңалық сол өсішін керек, қаяды барып, қаяндар ерін қайтабыз башқа міне ішлі ұсылыларын. Шыназы өзімізді қолданып, керегімізді қолданабыз, керетмесін атышып қалайынды. Шошындай структура негізінде шалып барабыз енді. Әйінді кейбесі яғына келсек, біздің анда барлық 1400-ден баштан артық мүгізеттілік бар. Шының 400 сауын сырлары. Қалғанлар енді таналар, өгіздер, бұзаулар. Әйінді күсекшілер келсек, біз озған жыл кейбесі яғында 12%-қа 16-ден шағыстан 10 жылыны көрсеткіштерден үстеме режиссеріне 12%-қа жеткізсек, сатыш жағында 10%-қа жеткіре алдық. Енді бұл нашарды кетмесейм. Бүгін күнде тұршы міне шошы жылының почти ярты жылына жақынлашабыз. Көрсеткіштер яқшы бейтерейм. Нашаға түгіп, үсішке барабыз. Бүгін күнде біз ит үштірі бойынша да, сүт үштірі бойынша да, бұяқ зонында да, кебез зонысында бүгін күнде Аллаға шүкір ете керек. Әлеге комплекста ябық бинада хавасызлықтан тиміріп ятқан малны ұшыратмассың. Тұрақта сау сыйырлар ғына бар. Барсы да диярлік саф хавада, тона бұзауларда жәйгі лагерларға көшіп біткен. 180 баш сүт бұзауы, 3 айдан 1 яшқа қадар болған 300 баш бұзауыбыз бар дейді әңгәмә вақытында Хужалық зоотехнигі Уасил Миннабаев. Біз мұнда сатыш фирмасында, сабаның сатыш бөлікшәсінің сатыш фирмасында бүгін күнде бұл фирма біздің 6550 литр сүт сауыла, шуның дәулетке сатыла 6100 литрі. Бұл біз ғайлансақ 23 литр сүт тұры керейінді. Ondan соң біздің бұнда енді общий филиал бойынша 1907 баш тірлік бар. Шуның 600 баш сыйыр малы бар. Шуның ішінде енді біздің өгіздер Мамалай фирмасында Ашату өгіздері 261 баш, 200 баш буастанабыз бар. Бүгін күнде олар қазір міне, ол 110 баш біздің буастана бүгін күнде бегеней бұлындығында күтілікті ерілер. Шында тұралар, буастаналар. Қалғанлары мұнда сатыш біле бегеней фирмасында. Еш бұзаулардың үсішіне оларына тукландыруға зор иқтибар берілі. Өлімлеріні болдырмау үшінде төп бұрыш етіп қойғанлар. Татарстанда біріншілерден болып орнаштырылған бұзауларына тукландыру жайланмасынан да актив файдаланалар. Бұл біздің Игілус фирмасында қайтқан зысенні, һәм сүтні бұзауларға уақытында һәм жылытып тиісті температурада шулайтып ішету үшін қойқан аппарат. Бұл кармамамы деп етабызын өзіне. Бұл өзі әрбір бұзауға аширник қойылған. Сол аширник негізінде бұзауларының әрбірсін өз уақытында ішіді. Мұның шегетіп кейсеңіндеріне бұл біздің 2 литрға деп кейленген. Күніне 4 тапқыр. Ішіді 6 сағаттан 6 сағатқа. 6 сағат ішінде бұзау кірсе, ұлғаны ішітмей. 6 сағатта отып өткешіне іші тарапшылайды. Бүгінгі күнде бұзаулар ашық хавада, қыш күнлерінде олар салқын метод білән шынығып үсе. Өр яңа тұрақлар да шуңа басым ясап, сафқа баса. Түзілішті де іш қайный. Біз келгенде су үткәру білән мәшғул иделер. Синаж сақлау урынларын чистартып, яңа тірлік азығын әзірлейлер. Хужалықта шәшу эшләре инде күптән тамамланды. Алдағы уңышына кайгыртып, тірлік азығы әзірлей башлаганчы 3 бригада сменалар тирес төгү эшләрен башкара. Әйінді шешуге келгенде біз бүтін планлаштырған нендей планда гектарда болса, бүтіктілі культуралар һәм кормовойлар біз сол гектарда бүтін ішіне башқарып шығардық. Бүгін күнде біз барлық культураны деп керек азотлы ашамадан топтанып шығардық. Бары тек бұдай культуралар қалды. Алар енді біздің листовый подкорм білән топландырылашақ. Алар біз әмәне жол 60 күн ішінде ебеттерге керегінде. Азимайлар тұрышы бек әйбет шықты. 1 гектарда біз азимай культураларын бұзмадық яскені. Бұл тұрышы бек біздің үшін қуанышын ішті өтеге. Çünkü әгерде тағын қыш күні, шешкенде сен яз күні тағын біз бұзып
Жаңа шешсек, бұл біздің бір ішін 2 метр шоу деген аңлатыр еді. Андай нәрсе болмады. Шай бүгінгі күнде мына біз азималарда шүбілене қарсы күресіні бітірдік. Мына бүгінгі күнде тан итәбір күнге шүбілене қарсы ішкете башлаймыз ярабайларыны. Шай бүгінгі күнде мына бұршақ культурадан тұрмалау бара. Шай мына суғарылы участокларда біздің мына люцерна культурасын мына біз иптіреміз 2 жерде біздің білген кебеші яғында біз аземой пішінісі ол территорияда 60 гектарда сонда су септірушілері барыла бүгінгі күнде мына қағыр 20 күндеп. Ишла Мамай зонасында біздің көп елдік орнашқан площадьта енді біз аны 3-ші ел Германиядан сатылып қайтқан ұрлықтарын ұрлығының бәйесі қимат болды өзімізге қарай, но аның әгерде экономический жақтан қарасақ, ол өзінің шошы бәйесін 2-3 тапқыр пайдасын көрсетейін. Біз міне биылда 40 гектар атаған немецкий или французский люцерна семьясын алға деп планштырабыз, çünkü алар итте жазан өсешінде иттеден басшылар, итте жазан қозғалалар өсешке әлбеттес келе, аларның листовой поверхності біздің ит сорттарына қарай аларның молырақ. Безнең район сөт җитештерү күләме буенча республикада 1-нче бишлектә. Бу яхшы күрсәткеч. Авыл хуҗалыгы продукциясына түләү түбән булса да, авыл хезмәтчәннәре кәефне төшерми ди авыл хуҗалыгы идарәсенең терлекчелек бүлеге белгече Илшат Нурмиев. Район буенча бүгенге көндә безнең 25900 ләп мөгезле ретерлек баш саны исәпләнә. Шуның 8000гә якыны аның савым сыерлар, 4000гә якын кәҗә баш саны, 2700 ләп безнең сарыклар, анасын 40 мыңнан артык дуңгызчылык комплексы эшләп килә, бик уңышлы күрсәткечләр белән, һәм 1600 ләп безнең атлар районыбызда. Районыбыз терлекчелеккә килгәндә бүгенге көндә бөтен хуҗалыклар вак фермерларны алып 160 тоннадан артык сөт җитештерә, шуның 152 тоннаға якыны дәүләткә сатыла. Яхшы сыйфатта әйтим, потому что сөткә бүгенге көндә таләпләр югары. Шуңа күрә хуҗалыкларда да ул таләпләрне үтәргә тырышалар. Безнең республика рейтингында безнең районыбыз 1-нче бишлектә сөт җитештерү буенча. Менә кайсы хуҗалыклар ярдәме белән без республика буенча 1-нче бишлектә, кайсы хуҗалыклар алдынгы күрсәткечләр белән эшлиләр? Бүгенге көндә безнең менә хуҗалыклары килгәндә инде ул безнең Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы инде ул ире КФХларның берсе, аннан Шытсу җәмгыяте, Игенче җәмгыяте, Кырсабаш хуҗалыгы һәм менә бу бирдә без булган сатыш бүлекчәсе. Шулай ук бүтән хуҗалыкларда үзләренең өлешләрен кертәләр. Районыбызда крестьян фермер хуҗалыкларына килгәндә 40-ка якын крестьян фермер хуҗалыклар бар. Төрлесе төрле юнәлештә шөгыльләнәләр. Кайсылары сөтчелектә, кайсылары сарык үрчетүдә, кайсылары үгез асрау. Сөтчелеккә килгәндә инде безнең менә 2 ире крестьян фермер хуҗалыгы бар. Ул Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы һәм Ахметов Райнор. Аларда икесендә дә робот сау аппаратлары урнаштырылган. Шулай ук 9 ваграк фермер хуҗалыклар бар. Аларда бүгенге көндә әйбәткән шәп киләләр. Шулай ук безнең Лукос Собакәҗә фермасыны безнең бу ел 2-нче чиратын тапшырырга планлаштыра. Алдагы елларда инде уже 5000 кәҗә баш саны җиткезергә дип планлаштыралар. Шулай ук Туктарда робот фермасы төзелә, сөтчелек һәм шулпыш авылы өстендә
2000'den артык баш саны исәпләнгән робот фермасы төзелеп килә бүгенге көндә. Сатыш хуҗалыгының тагын бер горурлыгы ул иркен булында уйнаклап йөрүче яхшы нәселле атлардыр мөгаен. Иң элек игътибарны Ульян өлкәсеннән кайтартылган тяжеловес, ягъни эш аты җәлеп итә. Араларында ул иң иресе, барсыдан ныклы тәрбия күрә, аларның һәрберсе үзенчәлекле, күңелгә якын ди хуҗалык җитәкчесе Фәргать Саубанов. Февральдән бирле егетләр 7 иң яхшы чабышка атны ярышка әзерлиләр. Мәсәлән, әлеге ат 1970 елларда Америкада гына түгел, бөтен илдә үзенең уңышлары белән рекорд куйган легендар секретариат кушаматлы чемпион чабышкының ерак туганы. Безнең җиргә аны Краснодар якларыннан алып кайтканнар. Бу атлар әле киләчәктә бар сәләтен күрсәтер дип ышанасы килә. Тәртип булган җирдә эшләү дә күңелле. Авыл уңганнары бу көннәрдә комплекс биләмәсен яшелләндерү, чәчәкләр, бакчага яшелчә, җиләк-җимеш утырту, матурлау эшләре белән янып киеп йөри. Милли бәйрәмебез Сабан туйны алар, яхшы кәеф, югары хезмәт күрсәткечләре белән каршы ала. 5 июнь экологларның һөнәри бәйрәме көне иде. Табигатьнең чисталыгы сагында торучылар бәйрәм көнендә хезмәттә уздырды. Безнең алдагы сюжет шул хакта. Экологик рейд Байлар сабасының Валиуллиннар урамында башланып китте. Төп проблема ул чүп контейнерының күрше Гомәр Баширов урамында яшәүчеләр белән уртак булуы. Соңгы сыйныфка билгесез сәбәпләр аркасында алып куелган. Шунлыктан Баширов урамында яшәүчеләр әлеге урамга алып килергә мәҗбүр. Нәтиҗәдә чүп контейнеры тиз арада тула, кайбер кешеләр аны җиргә куеп китә. Ә бу экологик яктан караганда хокук бозу һәм моның өчен штраф каралган. Зеленый урамындагы каенлык янында төнге кунакларның еш булуы ачыкланды. Алардан соң шактый гына чүп тә кала һәм бу ел әйләнәсе шулай. Сулыкларны саклау зонасы булганлыктан машина белән кергән өчен 3000-гә якын штраф каралган ди Саба һәм Теләче районнарының баш экологы Ришат Билалов. Без бүген Саба дулкыннары телерадио компаниясе белән шушы үзебезнең район тирәсендәге табигатькә рейдка чыктык. Инде шуннан күренгәнчә безнең рейд нәтиҗәсендә барыбер әле безнең ял итә торган шундый матур җирләрдә үзебезнең алып килгән чүпләребезне шунда калдырып китү очраклары һаман да күзәтелә. Инде шушы чүпләрне кемнең икән ачыклау уңаеннан безнең хәзер министерствога кайтты 2 фотоловушка. Моның инде нәрсә дип әйтергә кирәк? Фотоловушка инде ул кем шушы чүпләрне ташлый, шуны төшереп ала даган и үзе телефонга мында компьютерга җибәрә. Моның инде бер кешедәген моннан мин түгел дип отказать итә алмый. Шуңа күрә безне бу фотоловушкалар белән эшләү инде менә бу елның башыннан башланды. Бу эшнең нәтиҗәсе хайран алга китеше күренә. Больница плотинасы халык телендә ул шулай дип йөртелә. Биредә су куенырга, ятмә белән балык тутарга ярамый дип кисәтү язуы куелса да, көннәр җылыну белән халык монда күпләп агыла һәм билгеле инде чүпләүчеләр дә җитәрлек. Безнең инде сулыклар, бөтен сулыкларда безнең федерал объект дип атала инде. Чөнки бу һәрбер халык бу сулыклар кырыена якын килә алырга тиеш. Безнең бит инде менә шушы елгаларда Саба районы буенча даган, бөтен республика буенча даган, бөтен елга кырларында водоохранный зона дигән, прибережная защитная полоса дигән куйган безнең знакларны һәрберебез күреп йөри. Шуның нәтиҗәсендә инде водоохранный зона дип әйткәндә менә безнең машина белән сулыклар кырыена 50 метр йөрүгә ярамый. Сулыклардан һәм шул исәптән һавадан зарарлы микъдарларны тикшерү максатыннан ай сайын анализ алынып тора. Күрсәткечләрнең начар булганы юк ди белгечләр. Без Урта Саба авылы белән Икарадагы посадкада да булдык. Монда да аянычлы вазгыять каршы ала. Янгын куркынычсызлыгы, экологик таләпләрнең берсе дә үтәлмәгән. Спиртлы эчемлекләрдән бушаган шишәләрдән чүмәлә барлыкка килгән. Кешеләрнең табигатьне шулай рәнҗетүе баналь яңгыраса да күңелне әрнетә. Экология бит инде ул киң кырлы, әйтик, без кеше үзебезнең яшәеш белән киң бәйләнгән. Менә без һава сулыйбыз, һавада экологияның чисталыгын күрсәтә торган бер фактор. Су эчәбез, судагын экологик якның чисталыгын күрсәтә торган фактор. Җир безне туендыра, җирдә дәгән экологик чисталыкны күрсәтә торган бер фактор. Инде үзебезчә әйтсәк, шушы 3 табигатьнең 3 күренеше дә бер-берсенә бәйләнгән. Инде мин сорар идем шушы үзебезнең телевизор караучылардан, шушы табигатьне пычратмасак иде, безнең сулаган һавабыз да чиста булса иде, эчкән суыбыз да чиста булса иде. Инде үзебезне туендыра торган туфрагыбыз даган теге зарарлы матдәләр бик әз булып,
үзебезгә чиста экологик яктан чиста продукция биреп, үзебездә сау сәламәт булып, матур гына яшәсәк иде дип әйтәм инде мин. Һөнәри бәйрәмегезне нинди кәеф белән каршы алдыгыз? Һәрбер һөнәр ияләрендәге бәйрәмнәре булган шикелле, безнеңдәге 5 июнь көнне экологлар көне булып китте. Шул уңайдан инде мин барлык экологларны үзләренең шул хезмәтләренең бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйм. Аларның эшләрендә, семьяларында зур уңышлар теләп, сәламәтлек теләп калам. Инде алга таба дагы шушы үзебезнең матур табигатыбызда матур итеп яшәсәк, матур итеп эшләсәк ярар иде. Экологлар табигатьне пычратучыларга каршы ныклап турып көрәш алып барса да, әле һаман арабызда бу эшнең җитдилеген аңлап бетермәүчеләр бар күрәсең. Ләкин якын киләчәктә алар мондый кешеләрнең дә изенә басар дип ышаныйк. 9 июнь халыкара дуслар көне булачак. Ул тормышта дуслыкның бернигә дә карамый, бик мөһим нәрсә булуын искә төшерү өчен үткәрелә. Бу көн элемтәләр югалган иске дуслар белән табышырга, хәл-әхвал белешергә, очрашырга, киңәшләшергә, ялгызлыктан котылырга ярдәм итә. Дуслык төшенчәсен кем ничек аңлый? Бу сорау белән без райондашларыбызга мөрәҗәгать иттек. Дуслык ул минемчә, менә ул дуслар беренчедән миңа калса, ул берәү генә булырга тиеш, дуслар, и син ул кешегә ышанырга тиеш, ул синең ышанычың булырга тиеш, бер-береңә хөрмәт итеп, һәм инде бер-береңә әйбәт яхшы отношениедә булып әйтәм соң инде гел аралашып яшәү минемчә шул дуслыкка керәдер дип уйлыйм инде. Дус инде ул менә Айнур әйтеп үтте, шундыр дөрестән дә теге авыр вакытта ярдәмгә килү. Егетләр очрагында инде мәсәлән машинаң белән барсаң, ватылып каласың икән, сразу бит дуслар кирәк, шулай бит. Шалтыратасың, килеп җитәмсеңме, булшасы бар иде, берәр ватылып калган булса инде менә шундый. Менә Илназ әйткәнчә, ул дус бер-береңә авыр вакытта чыннан да менә дустың белән барып нәрсәдер сөйләшәсең икән, уже менә киңәшәсең, ул сине киңәш сораган булыр. Син аңа яхшы советлар бирәсең икән. Мин тоже менә аны дуслыкка саныйм, ул сиңа яхшы русча әйткәндә советлар бирсә, күңелеңә менә ятып торса ул сүзләр имеш. Чыннан да бөтен булган проблемалар онытыла. Менә дуслар шул яктан поддерживать бик дуслыкка керәдер дип уйлыйм. Хөрмәтле телевизор караучыларына шушы халыкара дуслык көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм дусларча дус булып яшәргә язсын. Менә сез җитәкче буларак, тагын ниләр әйтә аласыз дуслык турында? Коллективта дуслык булырга тиешме? Шуннан да коллективта дус булмасак, яшәп булмый, эшләп булмый. Шуңа күрә без инде коллективны дус тутырга тырышабыз һәм дус яшибез. Яшьлек елларында, мәсәлән, мәктәптә укыган елларда дуслык дигән әйбергә бер төрле карыйсың икән улыймы? Аннан соң яшь бара-бара, еллар үтә-үтә, зирәклегең арта, тормыш тәҗрибәң арта, дуслык дигән әйбер бөтенләй башка нәрсәгә әверелә. Дуслык ул минем әйтүемчә без инде олы яшьтәге кешеләр, без уйнап үскән вакытларда хәтердә очрашып торабыз, ул дуслар чын дуслар иде инде. Хәзерге вакыттагы дуслык ул курылган нәрсәгә дип әйтим, менә байлыкка, бер-бер белән аралашу, очрашулар нәрсәдән тора дип әйтергә кирәк. Менә без әйтик очрашабыз 10 классны бетергән белән 45 елга, менә институт бетергәнгә 40 ел очраштык. Алар белән сөйләшкәндә дә үзара сөйләшкәндә әйтәбез инде, без укыган вакытта ул бик әйбәт булган икән. Biz үзебез үз кешебез белән укганыбыз 4-5 тапкыр зачетларга керәдер дип, экзаменнарны бирә алмасак, эшкә бирсәк, стипендия булмый дип. Хәзер уже андый әйберләр юк. Дуслык нәрсә дип әйтергә кирәк? Дуслык бүгенге көндә һаман байлыкка, акчага корылган дип әйтәсе килә инде. Шул минем. Файда эзләүгә корылган, действительно. Шулай була анда. Туганлыклар да хәзер элекке шикелле двоюроднойлар, троюроднойлар түгел, хәзер инде уже бер туганнарда үзләре аралашмыйлар дип әйтергә кирәк инде. Дуслык һәрбер кешегә помощка кирәк торган кеше. Сезнеңчә нәрсә? Кешегә булышу. Кеше белән дус булу, тату гына уйнарга. Сезнең дусларыгыз бармы? Бар. Кемнәр алар? Узинар Алина, Завлетина Диана, Газетинова Наргиза.
Чыгарылышны спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Килдебәк урта мәктәбе спорт залында Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләренең волейбол буенча хатын-кызлар командалары арасында спартакиада булып узды. Соба районы командасы группада Минзәлә һәм Орча командаларын 2-0, ширек финалда Балтач районы командасын шулай ук 2-0 исәбе белән отты. 2 июнь көнне безнең команда ярым финал уенында Мамадыш командасын, финалда Кукмара командасын 2-0 исәбе белән отты һәм 2 ел рәттән чемпион исемен яулады. Җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасында Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Татарстан Республикасының спорт һәм яшьләр эшләре министры урынбасары Хәлил Шайхетдинов, Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов һәм башка җаваплы кешеләр бар иде. Барлык призерлар кубок, диплом һәм медаль белән бүләкләнде. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе якынлаша. Ел буе көтеп алган бу бәйрәмне күңелле һәм хәвеф-хәтәрсез уздырып җибәрү мөһим темаларның берсе. Райондашларыбыз үй тирәләрен матурлый, төзекләндерә, һәр бәйрәмнең символы булган чәчәкләр утыртыла. Бу көннәрдә байлар сабасында һәм күп кенә авылларда бирнә җыю башланып китте. Сабан туйга бүләкләребезне кызганмыйк, мулдан өләшик. Изге Рамазан аеның 24-нче көнен ваклыйбыз. Акшам авыз ачу вакыты бүген 20 сәгать 24 минутта булачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең атна информацион программасы шуның белән тамам. Без сезнең белән бүгенгә сау булашабыз.